Ватан. Кыска, ләкин бик тирән мәгънәгә ия сүз ул. Юкка гына аны ана сүзе белән янәшә куймыйлар. Ватан, ана. Әйе, һәр кешенең газиз һәм кадерле иң якын кешесе, әнисе берәү генә булган кебек, ватаны да бердән-бер. Мин ватанымның киләчәк буыны. Теләгем бер. Дөньядагы барлык кешеләр дә үз туган җирләрендә бәхетле булып, тыныч тормышта яшәсеннәр. Мин тынычлык яклы. Без тынычлык телибез. Әллә нәрсә генә булды, җир шарына күз тиде. Ничек матур иде бар да, таңнар да тыныч иде. Уенчык мылтык ясаган малайлар солдат бүген. Шын сугышның сөремнәре каплады илем күген. Әниләрнең чәчләренә ак карлар яуып бетте. Дөнья көткән ир-егетләр еракка, яуга китте. Ятим балалар күбәя, хәүеф-хәтерләр артты. Кемнәр күрде? Әйтегезче, тынычлык кая качты? Без сугышлар теләмибез. Үзгәртегез дөньяны. Кояш рәсеме ясадык, тоташтырып кулларны.